Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Үлемнән саклаячак шол волонтерлары солдатларга махсус япма ясыйлар. Автомобильләр, запас частьләр, машиналар һәм шәхси посылкалар Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина гуманитар йөкнең чираттагы партиясын тапшырды. Җәмәгать транспорты пассажирлары мясо комбинат тукталышындагы павильонны кар күмеп китүен хәбәр итәм. Шуның аркасында автобуслар яныннан узып китә ди алар. Урынга хезмәттәшебез чыкты. Нәфисә Хайдарова гомерне куркыныч астына куярга туры килә. Башка вариант юк ди, бу җәүлеләр юлы булмау белән бәйле. Чоллы заводта иртәнге сәгать 6-дан 12-гә кадәр эшли. Иртән вакыты белән китә алган очракта кирегә маршрут 16 сәгатьтә генә була. Шуңа күрә ул җәмәгать транспортына утыру өчен якындагы тукталышка җәяү бара. Эту остановку завалило, а этой остановки совсем нет. Мясо комбинатта тукталыш павильонын кар күмеп киткән. Шуның аркасында җәмәгать транспорты яныннан узып китә ди Нәфисә Хайдарова. Аның сүзләренчә, карны узган елның декабреннан бирле чистартмаганнар. Урамда суык, озак вакыт автобус көтәргә салкын ди чалыла. Там обычно бывала как-то выемка, но они иногда хоть останавливались. А сейчас там этой выемки нету, и уже стараемся хотя бы где-то найти место, вот хотя бы вот тут вот найти место, чтобы они хотя бы немножечко, подъехали и нас забрали. Безнең төшерү төркеме бирдә җәмәгать транспортыннан тукталыш ясармы, юкмы икәнлеген тикшерергә булды. Без урамда 40 минут басып тордык. Шушы вакыт эчендә бер генә автобуста туктамады. Алар тукталыш яныннан узып китте. Башкарма комитеты кирәкле барлык мәгълүматны автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләренә тапшыруларын хәбәр иттеләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Сергей Вильданов, яңалыклар. Үлемнән саклаячак шол волонтерлары махсус япма ясыйлар. Ул хәрбиләрнең гомерләрен саклап кала алачак. Ул җылылыкны үткәрергә тиеш түгел, шулай итеп аны тепловизор ачыклый алмаска тиеш. Безнең төшерү төркеме активистлар эшли торган Кама автомеханика техникумы цехында булды. Толырак хәбәрчебез материалында. Это у нас экспериментальное спас-покрывало. Оно состоит из нескольких слоев. Первый слой, второй слой ткань, потом слой синтепона, и здесь мы применяем стеклоформу и опять синтепон. Активистлар коткару япмасын эксперименталь дип юкка гына атамый. Алар аны уйлап чыгаралар, шуңа күрә иң уңышлы комбинацияны эзлиләр. Беренче үрнәкне хәрби хезмәткәрләргә махсус хәрби операция үткәрү зонасына җибәргәннәр инде. Бу икенчесе. Соңыннан волонтерлар пыяла фольга урынына берничә кат фольга кулланырга уйлыйлар. Япма берничә сәгать сакларга тиеш. Их будут использовать в любое время, днем или вечером, может быть даже ночью, именно от тепловизора, чтобы их нельзя было сверху разглядеть, чтобы они были спрятаны, укрыты под этими покрывалами. Может быть даже укрыть раненого, чтобы его не могли заметить сверху или сбоку. Волонтерлар әйтүенчә, япма бер бөтен булырга тиеш, чөнки ул яктылык үткәргә тиеш түгел. Коткару япмасыннан тыш активистлар хәрбиләр өчен плащлар тегәләр. Ул яңгырдан, кардан саклый һәм җылыны тота. Солдатларга плащлар тегәбез, шундый алар зур, чөнки алар бу плащларны кием өстеннән кияләр. Волонтерлар битараф булмаган шоллы кешеләре, шулай ук Кама автомеханика техникумы хезмәткәрләре. Алар ял көннәрендә эшлиләр. Җиңү бар тик уртак тырышлык белән генә мөмкин ди алар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Автомобильләр, запчастлар, шиналар һәм шәхси посылкалар Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина хәрби частьләргә 80 тоннадан артык авырлыктагы гуманитар йөкнең чираттагы партиясын тапшырды. Тулырак алдагы минутларда. Добрый день, рада всех видеть. Кул бирүчеләр һәм хәрбиләрнең бәхетле йөзләре, сугышчыларның Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина белән мондый очрашулары инде яхшы традициягә әверелде. Дәүләт тәэмин итүенә өстәп хәрбиләрнең гаиләләре, эштәге хезмәттәшләре җыйган шәхси посылкалар китерелә. Моннан тыш аларга балалар хатлары да тапшырыла. Мы вам привезли то, что вы заказывали, все самое нужное. 2 УАЗа, бронированный КАМАЗ, система подавления дронов, колеса, запчасти. Но самое главное, мы привезли тепло сердец, посылки от близких. От себя лично привезли вам огромную партию чак-чака.
Хәрбиләр алар ерак булуга карамастан туган шәһәрнең җылысын һәм ярдәмен тыюларын белдерә һәм ярдәм өчен барысына да рәхмәт сүзләре җиткерәләр. От всех военнослужащих, принимающих участие в частичной мобилизации, хотим сказать слова искренней благодарности за то, что вы помогаете нам, всем военнослужащим. Это большая частичка, которую вы нам несете, все ближе приближает нас к победе. Спасибо большое родным и близким за помощь. Для нас это очень важно. Победа будет за нами. Спасибо большое. Гуманитар йөкнең гомуми авырлыгы бу юлы 80 тоннадан артык тәшкил итә. Лилия Гатина, яңалыклар. Белоруссия әйберләре күптән инде үзләрен югары сыйфатлы товарлар буларак таныта. Киң үлчәмләре, туңайлылык, ышанычлылык һәм арзан бәяләр булар барысы да Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Хатын-кызлар сапагилары һәм ярым сапагилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар. 100дән артык модель 49 размерга кадәр. Барысы да табигый күннән эшләнгән, кайбер модельләр проблемалы аяклар өчен махсус ясалган. Эта модель зимних сапог имеет подкладку из натуральной шерсти, тем самым согреет вас при февральских морозах. Сапоги изготовлены из мягкой кожи, которая не сдавливает и не стесняет движения. Под высоким давлением и лазерной обработкой кожа плотно спаяна с подошвой. Благодаря этому ваши ноги останутся сухими даже в оттепель. Ассортиментта барлык сезоннарга берничә 100 пар тәкъдим ителә. Белорусскую обувь покупаю. У меня проблемные ноги, я все время прихожу в белорусскую обувь. Она ценится, конечно, и хорошее качество. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10 бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау була, шаммый сәне мин булагыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 февраля. ТЦ Грин. Первый этаж. Остановка Глобус.